Кызлар, сүзне берем Гали улларга. Хәерле көн, хөрмәтле туганнар. Исәнмесез, тамашачылар? Гали дигән гүзәл бер авыл бар. Бик борынлы Самар җирендә. Күркәм баһадирдай нык тора ул, олы юлда, район читендә. Ару-талу белми Гали халкы. Бик күңелле ял да итәләр. Данын-шанын анын шаян җилләр еракларга алып китәләр. Шишмә фольклор төркеме башкаруында җыр. Авылым. Матур-матур йортлар тезелә, халкының туган булганлыгы һәр тарафта монда сизелә. Казанда үткәрелгән җырлы-моңлы балачак бәйгесе дипломанты Абдулов Фаил башкаруында җыр «Гүзәл бакча».